Ошадымы? Шулай булгачлап, мушык тешләрегезгә йолдызым дип кенә торыгыз дигән теләктә каласы килә. Һәм инде артабан башкарачак җыр алдыннан шундый сүзләр әйтмичә мөмкин түгел. Ни өчен? Чөнки әткәй-әнкәйләр булса, булганга гына без инде шушы якты дөньяларга авыз салган кешеләр. Шулай бит. Алар булса безгә рәхәт. Безнең канатлар бер тигез. Һәм инде канат бер тигез генә түгел, ярдәм кирәк икән. Шундый теге серләшү темасы бит инде. Ниндидер сорау булса, без бит инде һәр вакытта да әткәй-әнкәйләргә мөрәҗәгать итәбез. Шуңа күрә шушы әткәй-әнкәйләргә багышлап җыр башкарыбызасы килә. Нәрсә әйтәсе килә? Әткәй-әнкәйләргә булган рәхмәтегез, әткәй-әнкәйләргә булган мәхәббәтегез бер кайчан да сүнмәсен, сүрелмәсен. Һәм ул мәхәббәтегез сезнең мәңгелек мәхәббәт булып калсын дигән теләктә мәңгелек мәхәббәт җыры белән концертыбызны дәвам итәбез. Зур рәхмәт. Менә шулай әткәй-әнкәйләргә булган мәхәббәтегез бер кайчан да сүнмәсен һәм сүрелмәсен дигән теләктә каласы килә. Айгөл кая китте микән дип аптырап утыручылар бардыр арада иде. Айгөл инде үзенең шпаргалкасын артаган җыр-җырларга әзерләй, хөрмәтле тамашачылар. Һәм инде сезне теге гел җыр белән колакларыгызны тундырмас өчен, груб итеп кенә әйткәндә, җырда бик күп җырласаң ялкыта торган нәрсә, шуның өчен аз гына шигырь юллары сезгә укып ишеттерәсе килә. Бу дөньяда барын да күрдем, карасын да, агын да. Булган сайын кешеләргә күбрәк кирәк, тагын да. Ялгызларга бар кирәк, барлыларга ямысы, кемнәргәдер тынгы бирми, йөрәктәге ярасы.
Kimdir neni şadlıktan da suyunib küle bile. Ap-ap qar birtiginde de maturluk ko'ra bile. Kishilarga narsa yetmay, mina shu baxt bo'la. O'zing erishganligina eng buyuk taxt bo'la. Tik shulayda baxt ortiq to'lib ketmasga tegish. Olg'a umid qolsin uchun nidir yetmasga tegish. Leyla Davlatova. Buna hurmatli tomoshabinlar, Yulduzim jirin boshlar oldindan nindi motor so'zlar bilan indashasiz turmush iqtishlaringizga tegish. Buna orada birov aytdi, Joniqayim deb aytdi. Shusha Joniqayim so'zini to'yanib, Leysam Gimayeva ham Bulat Bayramov repertuarlaridan olingan jirlarning birisi, tonish jirlarning birisi. Kimlar so'zlarini bilan birgalab jirlaymiz. Joniqayim Jonashim degan jir bilan konsertimizni davom etamiz.